Xayrli erta, hurmatli televizor qarovchilar, efirda Yangiliklar programmasi, studiyada Gulnoz Ibrahimova bizning bugungi chiqarilishda. Haq yo'ldan boruvchilar, Qur'onni eng yaxshi o'quvchilar xalqaro baygida qatnashuv uchun Qozonga jiyildilar. Saqlay bilib saqlasang, Apas rayonida o'tgan 40 kunida o'simliklarni qurtqishlardan saqlauning zamonaviy preparatlarini taqdim etdilar. Tatarning yüzü qoshi Shistay rayonida ko'rinakli tatar yozuvchisi G'oyas Ishoqiyning vafotiga 70 yil to'li o'ng'ayindan tugarak istal uyushtirildi. Bugün 25 iyulda oyazuvchan bulutlu hava o'rni bilan yomg'ir yog'uvi ehtimal. Jil tönyoq kunchiqishdan o'rtacha tezlikda. Kunduz temperatura 19-21 gradus жылы bo'lar deb kutiladi. Qur'onni eng yaxshi o'quvchilar BRICS илләренең изге Qur'on премиясендә qatnashuv өчен Qozonga җыелдылар. Мондый зур халыкара чара Татарстанда беренче тапкыр уза. Аны алга таба ел сайын Россиядә уздыру идеясе Берләшкән Гарәп Әмирлекләре университеты белән берлектә туган. Шара изге Qur'on аятларын укудан башланды. Хак юлдан баручылар Аллаһы Тәгаләгә ышанып, дөрес юлдан бара. Изге Qur'on китабын көн сайын 5 вакыт намазын калдырмаучылар ихластан укый. Биредә Гарәп Әмирлекләреннән, Кытайдан, Сүриядән, Һиндстаннан, Мисырдан, хәтта Бразилиядан килгән катнашучылар. Дин белгечләре һәм дөньяның иң яхшы университетларының ислам фәннәре галимнәре. Алар өчен бу очрашу барыннан да элек тәҗрибә алмашу. Очень рад, что у меня есть такая возможность принять участие в этой премии. Важно то, что он проходит впервые в Казани. Это новый опыт, новые эксперименты с другими участниками. Как Алжир или же Марокко, они считают, например, другими макамами, другими риваятами то, что отличается от нас. BRICS илләренең Каләм Шәриф премиясе изге Qur'on текстларын оста уку буенча тиләвәт номинациясендә уза. Татарстанда беренче тапкыр үткәрелә һәм беренче тапкыр BRICS илләре мөселманнарын берләштерә. Мы этим мероприятием показываем и наши духовные связи между странами БРИКС. Это еще раз показывает, что у нашего государства много друзей. Я считаю, что Казань самое достойное место для проведения подобных мероприятий в Казани, в России, так как у нас уже появились первые хафизы Кура, которые собрали все 10 каратов. Хочу поблагодарить всех организаторов. Җомга көнне 26 июльдә чара тантаналы рәвештә ябыла. Аңа керү билетлар буенча була, җыелган акчаларны Брайль системасы буенча начар күрүчеләр өчен изге Qur'on басмасына җибәрәчәкләр. Алия Галиуллина, Виктория Бояринцева, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Батыр хәрби хезмәтне рәсмиләштерү үзәгенең сайты барлыкка килде. Хәзер сез аның адресын экранда күрәсез. batir-qozan.ru. Анда оешма турында түләүләр, ташламалар һәм гарантияләр, кандидатларга таләпләр турында мәгълүмат урнаштырылган. Шулай ук платформада махсус операция зонасында таләп ителгән белгечлекләр исемлеге белән дә танышырга була. Сайтта үз контакт мәгълүматларыңны күрсәтеп, элемтә өчен заявка калдырырга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, үзәк үзе бер тәрәзә принципы буенча эшли. Документлар монда бер тәүлек эчендә җыела. Батыр үзәге Воровский урама 25-нче йорт адресы буенча урнашкан. Шушы көннәрдә агроактив хуҗалыгында 40 көне үтте. Биредә республиканың төрле районнарыннан килгән 50-гә якын авыл хуҗалыгы белгечләре катнашты. Алар үсемлекләрне курткычлардан саклаучы препаратлар һәм орлыклар җитештерүче оешманың эш тәҗрибәсен өйрәнде. Агроактив замана белән бергә атлаучы, яңалыкка омтылучы хуҗалык. Биредә мул уңыш җыеп алуның серләрен яхшы белеп, заманча технологиялар белән эшлиләр. Әлеге максатта хуҗалыкта 22 гектарда тәҗрибә мәйданчыгы оештырылган. Биредә үсемлекләрне кырткычлардан саклаучы төрле технологияларга таянып, төрле культуралар чәчелгән. Бу площадкада чәчелгән арпа, көзге быдай, язгы быдай, соя, кымбагыш, біраз кукурузлары бар. И алар мында чәчелгән төрле технологиялар белән. Төп сәбәбе бу площадканың ничек төрле технология, ничек уңышка бәйле.
Биредә республика районнарынан барлыгы 50-гә якын авыл хуҗалыгы белгечләре катнаша. Алар арасында Тәтеш, Балык бистәсе, Ширмешән районыннан килүчеләр бар. Бу уже безнең 3нче ел бара. Монда аларның үзенчә севооборот, үзенчә алар эшкәртәләр, чәчәләр. Безнең хуҗалык өчен бу дәрәҗә, чөнки бөтен республикадан кешеләр килә, карый. Гөлназ Вәлиева, Ләлә Зайнуллина, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары өчен Опас районыннан. Теманы авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Республиканың күпчелек районнары бертеклеләр уңышын җыюга кереште. 1,300,000 гектардан артык ашлык суктырасы бар. Татарстан буенча уртача уңыш 1 гектардан 35 центнерга якын чыга. Көзге быдай һәм кайбер башка культуралар гадәттәгедән алда өлгергән. Бертеклеләрне һәм кузаклыларны җыеп алып өлгерү мөһим. Игорь Петров комбайнда инде 5нче елын эшли. Исламов крестьян фермер хуҗалыгы коллективына тиз кушылып китә ул. Катлаулы техниканы тиз үзләштерә, остазларның ярдәмен тоеп эшли. Нормально зимой у нас. Комбайны новые, посмотрели, все на ходу. Кого-нибудь что-нибудь здесь сломается, уже становимся, помогаем. Молодежь все старается. Хуҗалыкта 10,000 гектарга якын басудан игенне җыеп аласы бар. Бер бригадада 14 экипаж эшли. Без җирне сөрмибез. Менә бу елда без почти 1,000 гектар вообще бер-бердә эшләтмичә стерняга гына чәчтек. Но әле моның белән без инде 20 елга якын заниматься итәбез. Әле разница килеп чыкканы юк. Сезонга инде без 25-30 мең тонна продажный товарный зерно белән керсәк, ул безгә инде бик спокойно яшәргә не бирә. Зарплатаны түләйбез. Балык бистәсе аграрийларына 40,000 гектар бертеклеләрне эшкәртергә кирәк. Логос хуҗалыгында 6 экипаж эшли. Беренче көннәрдә язгы чәчүгә ныклап әзерләнәләр һәм барлык агротехнологик алымнарның үтәлүе юкка булмый. Икмәк уңган. Кайбер басуларда уңыш 1 гектардан 60 центнерга кадәр була. Алексеевск районында да шундый ук хәл. Монда 90 комбайн эшли. Компания дәвамында 47,000 гектар мәйданнан ашлык җыеп алырга кирәк. Районда берничә крестьян фермер хуҗалыгы, 9 зур хуҗалык, агрофирма бүлекчәләре бар. Алексеевск районында урып җыю компаниясе алдынгыларны билгеләмичә узмый. Урып җыюда катнашучылар арасында Дмитрий Титов механизаторлар гаиләсеннән. Бу эштә аның әтисе һәм абыйсы да эшли. Узган елда Дмитрий Титов яшьләр арасында урып җыю компаниясенең абсолют лидеры булган иде. Татарстан дәүләт телерадио компаниясенең хезмәт кешесен данлыйбыз традицион конкурсында җиңүче итеп табылды. 6-7 нам интересно работать, как бы ответственный. Яңа уңышның беренче партияларын ашлык сыйфатын бәяле үзәгенең республика филиалы лабораториясында тикшерделәр. Аны берничә күрсәткеч буенча бәялиләр. Булар республиканың Чүпрәле һәм Буа районнарыннан беренче пробалар. Сүз уңайыннан тикшеренүләрнең бер өлешен мобиль лаборатория ярдәмендә кырда ук үткәрергә мөмкин. Хезмәткәрләр көн сайын эшне максималь тизләтү өчен ашлык сортларын тикшерү өчен кырларга чыга. Нәтиҗәләр узган елдагыдан күпкә яхшырак булыр дип уйларга нигез бар. Бер үк вакытта игенчеләр киләсе ел уңышын кайгыртып, көзге культураларны чәчүгә әзерли. Көнбатыш шикләүләренә карамыйча, республикада агрегатлар белән тоткарлыклар күзәтелми. Шул исәптән Мөслимдә инде берничә ел авыл хуҗалыгы техникасын җитештерү буенча завод уңышлы эшләп килгәнгә күрә дә. Татарстанның механизаторлары гына түгел, Россиянең күп төбәкләре, шулай ук якын чит илләр аграрийлары да комбайннар һәм тракторлар өчен әзер чәчү комплексларын, запас частьләрен, уннарча төрләрен көтәләр. Чит ил аналогларыннан сыйфат буенча бер нәрсә белән дә калышмый. Безнең 250-дән артык төрле техника җитештерәбез. Ул сеялкаларда, культиваторларда, дискаторларда, прицепта, тракторда. Номенклатурабыз бик зур. Бар нәрсәне дә диярлек заманча җиһазларда эшлиләр. Бүген заводта 250 кеше эшли. Узган ел нәтиҗәләре буенча 12%-ка үсеш белән тәмамлыйлар. Авыл хуҗалыгы агрегатларын әкренләп камилләштерәләр. Специалистларны үзебездә өйрәтәбез, үзебездә укытабыз, үзебездә әзерлибез. Но инде без күбрәк станокларны алабыз. Автоматический станоклар, числовой программное управление белән эшләтергән. Көн сайын диярлек илнең төрле төбәкләренә агрегатлар җибәрелә. Көзге чәчү барышында алар кирәк була. Булай булгач, гамәлдә импортны алыштыру ул инде берничә ел сизелә торган чынбарлык. Әлегә авыл сулышы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде.
28 июльдә Миллениум күпере астында икенчел Шимал кабул итү мобиль пункты эшләячәк. Акциядә катнашучылар өчен парковкага керү бушлай, моның өчен теркәлергә кирәк. Бу вакытта экологична проекты волонтерлары пластик, металл, техника, фольга, кагаз һәм икенчел Шималның башка төрләрен эшкәртүгә кабул итә. Теләге булган һәркем алмашу базарында китаплар, савыт саба, гөл савытлары һәм башка әйберләр белән уртаклаша ала. Оештыручылар икенчел Шимал кабул итү мобиль пунктының 2024 ел ахырына кадәр айның һәр соңгы якшәмбесендә эшләячәген искәртте. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Чистай районы мөхтәсибәте ислам үзәгендә татар язучысы, публицист, журналист, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Гаяз Исхакыйның вафатына 70 ел тулы уңаеннан түгәрәк өстәл утырышы оештырылды. Чарада хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Сәясәтче, җәмәгать эшлеклесе, татар милли хәрәкәте җитәкчесе, язучы, драматург, нәшир, мөхәррир, журналист, публицист Гаяз Исхакыйның вафатына 70 ел тулу уңаеннан оештырылган түгәрәк өстәлнең исеме яңарыш хәбәрчесе заман һәм традициялар дип аталды. Һәм ул Чистай районының Яуширмә авылында башланып китте. Чарада Татарстан язучылар берлеге рәисе Рыкаил Зәйдулла җитәкчелегендәге бер төркем язучылар, җәмәгать эшлеклеләре, Чистай районы вәкилләре катнашты. Үзебезнең киләчәкне күрү өчен әзрәк тарихны белергә кирәк. Әгәр без тарихны белмәсәк, без киләчәкне төзә алмыйбыз. Шуның өчен Гаяз Исхакый аның кебек шәхесләр бездә бик сирәк булганнар. Шундый шәхесләрнең фикере бүгенге көндә бик кирәк. Кызганычка каршы Гаяз Исхакый торган ясакланып калмаган, күптән юк. Менә шунда музейны менә монда оештырдык. Ул татар мәхитенә, татар культурасына багышланган, менә мәдәниятына багышланган менә шундай бер музей безнең. Бергә утырып, түгәрәк өстәл артында безнең традицияларны саклау буенча, проблемалар буенча фикер алышырга җыенабыз. Кунакларны авылның тарихи бинасында эшләп килүче тарихи мемориал һәм этнографик комплексы алдында каршы алдылар. Кызганыч, Яуширмәдә әдипнең әтисе Гыйләҗетдин хәзрәтнең йорты сакланмаган. Бу ике катлы бина 1870-80 елларда Сәйфетдин байның кибете итеп ачылган. Сәйфетдин байга Гаяз Исхакыйның бер туган сеңелесе Фәридә Бану кияүгә чыга. Аның сеңелесе янына бирегә берничә мәртәбә килгәне мәгълүм. Заманында шушы ике катлы бинаның беренче катында кибет, икенчесендә кунак бүлмәсе булган. Совет хөкүмәте вакытында биредә кибет халыкка хезмәт иткән. Музейда Гаяз Исхакыйның авыл, Чистай, Казандагы татар укытучылары мәктәбендә укуы, андагы даирә турында бай мәгълүмат бар. Экспозицияләр әдипнең иҗтимагый сәяси эшчәнлеге, төрмә һәм сөргөннәрдә уздырган гомере, Таң йылдызы, Ил, Сүз газеталары чыгаруы хакында сөйли. Әдипнең үзе исән вакытта басылып чыккан китаплары, фоторәсемнәре һәм шәхесенә, иҗатына бәйле документларның төп һәм күчермә нөсхәләре дә саклана. Шунда ук Гаяз Исхакыйның эш өстәле, шәхси әйберләре дә урын алган. Татар халкының йөзек кашы, горурлыгы булырдай әлеге тарихи мемориал һәм этнографик комплекс хәзерге көндә яңадан төзекләндерүгә, заманча үзгәртеп коруга мохтаҗ. 22 июльдә ул вафат була 54 елда. 1954 елда без шул уңайдан аның иҗатын искә төшереп, үзен искә төшереп һәм аның истәлеген ят итәргә килдек. Монда безнең язучылар, җәмәгать эшлеклеләре һәм әлбәттә төрле проблемалар, Исхакыйның традицияләре ничек дәвам ителә, аның истәлеге сакланамы, менә музейда үзгәрешләр бармы, юлларны төзәтү турында сөйләштек Чистайның муниципалитеты вәкиле белән. Аннан соң инде без Чистайда булабыз. Менә эш әкрен генә башланып китте. Чистай татар дөньясына иң күренекле зыялы татар шәхесләрен тудырган бишек. Гаяз Исхакый үзенең бөтен аңлы гомерен милләт мәнфәгатьләрен кайгыртуга, аның мөмкинлеге һәм якты киләчәге өчен көрәшүгә багышлаган шәхес.
Milli идея нигезендә дөньяга сибелгән милләттәшләрен берләштерү белән үстерүне киләчәк буыннарга иң мөһим милли бурыч итеп калдыра. Бүгенге көндә аның эшләре, заманында әйтелгән фикерләре, сүзләре актуаль булып тора. Яуширмәне мин татарның инде шушы иң изге урыннарының берсе дип саныйм. Чөнки бит менә безнең язучыларыбыз бар, җәмәгать эшлекләребез, галимнәребез бар. Исхакый буларның барсында бергә туплаган. Әле без аның менә шундый улулыгын тиешенчә аңлап та, бәяләп тә битермибез. Чөнки ул зур шәхес, зур эшлекле, ул бөтен яктан аның бер тармагы буенча гына күтәрсәң дә бик шушындый пьедесталга күтәрерлек зат. Чараны Татарстан Язучылар берлеге, Татарстанның Чистай районы, Чистай дәүләт тарихи архитектура һәм әдәби музей тыюлыгы, Чистай җирлек ара үзәк китапханәсе, Яуширмә авылы җирлеге җитәкчелеге белән берлектә оештырды. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. 17 августта Алабуга шәһәрендә җәядән ату буенча Туган батыр 3-нче Бөтен Россия турниры уза. Ярышларда җәядән ату тәҗрибәсе һәм күнекмәләре булган 16 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар һәм хатын-кызлар катнаша ала. 10-15 яшьлек яшүсмерләр өчен аерым ярышлар үткәрелә. Турнирда Россияны һәм дөньяның барлык почмакларыннан укчылар катнаша. Ярышлар 7 этаптан тора. Җайдак, тездән ату, биатлон, һөҗүм, классик баганадан ату, тизлеккә ату, төрек путасы. Турнир 17 августта сәгать 9-да тарихи урында федераль әһәмияттәге мәдәни мирас объекты булган Алабуга шәһәрчегендә башланып китә. 16 августта ук килеп, 15 сәгатьтән Палаткалар шәһәрчегенә урнаша торырга да мөмкин. Хәзерге вакытта турнирда катнашу өчен теркәлү узарга була. Гаризалар 10 августка кадәр мақсат.рф сайтында кабул ителә. Аула Гыйбатыл республика күләм проект Татарстан буенча сәяхәтен дәвам итә. Анда нинди яңалыклар, үзгәрешләр бар. Бу хакта актуаль әңгәмә сәхифәсендә Аула Гыйбатыл проекты җитәкчесе Сәрия Закирова сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Сәрия ханым? Хәерле көннәр. Менә инде Аула Гыйбатыл төбәгара проектны республикада гына түгел, инде хәзер төрле төбәкләрдә дә белмәгән кеше юктыр. Ул инде гырыф-гадәтләребезне, милли йолаларыбызны, ынтылып барган уеннарыбызны искә алып, аларны саклап, барлап торыр өчен зур мөмкинлек булып тора. Сез быел әле гаиләләр арасында да оештыра башлагансыз. Кайларда булды бу? Нинди эшләр башкарасыз хәзер? Безнең гаилә номинациясе әле старт кына алды. Инде сайлап алу турлары, зона ярышлары башланып китте. Теләшегә без Саба һәм Теләше районы гаиләләрен чакырдык. Гаиләләргә дә уен шартларын нигезләмәдәгечә төп максат инде безнең татар әдәбияты классикларын өйрәнү һәм инде без матур тема алдык. Татар әдәбиятында ана образы дигән. Бик матур итеп уйныйлар, тырышып, әзерләнеп, китап укып килеп уйнарга кирәк инде әлбәттә. Бергәләшеп инде анда 3 буын катнаштылар. Әбисе дә катнашты, аныклары да катнашты, киленнәре дә катнашты. Шундый матур үтте ул безнең чарабыз. Менә шушындай тату, матур гаиләләр әле Татарстаныбызда, төбәкләребездә яши. Хәзер бит инде аерым торырга, аерым тору ягын карыйлар, әти-әнидән аерылып чыгу ягын карыйлар. Менә шушындай бәйгеләр барыбер дә берләштерә һәм гаиләнең мөмкинчелекләрен, белемнәрен башка яктан ачып күрсәтә дип әйтәсез килә инде. Алар анда белемнәрен дә, сәләтләрен дә күрсәтә алалар. Һәм менә Аллага шөкер дип әйтәм, бездә Татарстанда андый үрнәк халык алдына чыгарып күрсәтерлек гаиләләребез бар. Менә сез финал турында әйтеп киттегез. Финалга кадәр әле тагын кайсы төбәкләргә барасыз? Без хәзер инде менә әле яңа гына старт алды. Төрле мин үзем Апастан, үзебезнең Апас районында да матур гаиләләр барлыгын беләм инде. Камытамагы районы безнең яклар, шул якларында йөреп һәм инде башка Татарстан районнарына әлегә йөреп торабыз дибез. Шул ук вакытта без инде гаилә номинациясе гына түгел, бөтенләй нәниләр өчен дә әзерлибез. Әле безнең көзгә көтеп торалар балалар бакчалары, 5 яшьлек, 6 яшьлек балалар бакчаларында ук инде
нәниләр өчен язылган әдәбиятны өйрәнә балалар әдәбиятын. Аннары инде җәй көнне дә ял иттермибез. Җәйге ялларда, лагерьларда, менә Сәләттә Алла бирса, Сәләт мирас аланында Камытамагында 30 көнне безнең әзерлек бара, балаларыбыз әзерләнә, китап укыйбыз бөтенебез бергә. Аллага шөкер, менә хәзер үзем күрәм, кызыксынучылар бар һәм үзләре үк чакырып, безгә дә килегез дип чакыручылар бик күп. Фәрин, бу инде сезнең матур эшегезнең дәвамы дип әйтәсе килә. Шулай бит халык кызыга, төрле яшьтә, төрле буын кызыгып, шушы бәйгегә тартылгач, бу инде бу әлеге проектның матур бер күрсәткече булып тора. Финал кайчан була, кайда була? Финалга ничә команда чикләнгәнме, ничә команда кабул итәсез? Төбәк ара аулак играшның төрле номинациялары бар. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларның финалын ноябрьдә үткәреп карарбыз. Иң күп әдәбият укучы балаларыбызны билгеләп үтәрбез, нәниләребезне. Һәм инде августта булачак иҗади төркемнәр, ансамбльләр белән узган финалыбыз анда Пензадан да чакырабыз, анда Түбән Новгородтан да, Мәскәүдә, Санкт-Петербургтан да без инде сайлап алу турларын үткәрдек. Ага базар фестивалендә дип торабыз, иншалла. Ул булачак август айында. Безнең бу проект 10 бала белән 5 шагыйрә белән башланган Аулак Ибатылыя. Аннары без республика күләм дәрәҗәсенә үсеп, Татарстан Республикасының районнарында йөрдек һәм инде республикабыздан чыгып китеп, Чувашиягә иң беренче Урмайга барып кайттык. Шулай итеп без төбәк арага үстек. Менә сез төрле төбәкләрдә буласыз. Төбәкләрдә бит инде үзләренә генә хас булган аерым моңнары булырга мөмкин, җырлары булырга мөмкин. Шул яктан да берәр ачыш ясаганыгыз бармы? Менә мин нәрсәгә игътибар иттем, Теләчегә кайткач, ул көнне Теләчедә җөрүдә бер чара булды. Башка бер авылда тагын чара булган. Мин Теләче яңалыкларын сайттан ачып карадым да кайткач, исем китте. Безнең менә Татарстанда чаралар көн сайын бар, көн дә бәйрәм. Шит төбәктә ул кадәр юк ул чаралар. Һәм алар менә Санкт-Петербург каласы да безне бик көтеп каршы алды. Алар сусаганнан яңалыкка, менә шушындай чарага, чөнки бөтенесенең яшьлеге бар, бөтенесе аулак илләрдә йөргән. Алар өчен бу бик кызык. Татарстанда да әзерлек бар. Һәм менә шит төбәкләр өчен инде бу шул кадәр зур дәрәҗә, зур мәртәбә. Аллага шөкер, безнең аулак өйгә килергә дип һәм инде үзләре үк чакырып торалар. Төбәкләр яратып көтеп торалар безне. Афәрин, инде милләтебезгә, безнең гореф-гадәтләребезгә, үткәнебезгә кызыксыну бар икән төрле буын вәкилләрендә. Бу инде әлбәттә шушы проектның тагын бер күрсәткече булып тора. Без алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар телибез. Уңышлар юлдаш булсын сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Атлар йөри утлап, атлар монда, җәйге яшел болын. Тик кайда ул, кайчандыр мин күргән, яраткан бер колын. Уйнап тешләүләре, кешнәүләре ул колынның истә. Иртә бер яз иде күргән көнем, яши һаман хистә. Шәшмәсәм дә, туган җирдә мин дә сөрдем, тырмаладым. Bir kün gittim, buraznalar kaldı, hem jır sızmalarım. Şul yazımda turıp kaldım elle, bik şayan ul kılın. Pegaz atlar yürgen urın, parnas tögel, bolın.